Uyaulup kutkargan. Biz kelgende bizge şul xatın aytkan primetler boyunca indi iki kişi lekti. Bir xatın kız iyi bir mujik. Bakşa yurtun basuçılar kulga alıngan. Көз яшьләре белән җиңгән җиңү Камгестрой заводы директорына закон алдында җавап тотарга туры киләчәк. Ярты гасырлык тарих. Түбән Кама сөйе туган көнем белән котлыйм. Бүген Түбән Камага шәһәр статусы бирелгән көн. НТР каналында яңалыклар программасы студиядә Рустам Асадуллин. Хәерле кич. Түбән Кама полиция хезмәткәрләре бакша каракларын кулга алалар. Вакыйга Карабельный Роща бакчачылык ширкәтендә була. Караклар изенә төшәргә күршеләр ярдәм итә. Нәкъ алар полиция хезмәткәрләрен чакыралар. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Qoraqlıq mənə şuşunda Karabelny Roşi boqşaçılıq şirkətində bulam. 78-ci ham 74-ci ilgi Tüben Kamalılar tərəzəni vatıp kirib iki yurtunu basalar. Salınğan ziyan küləmi 13 min som. Jinayetçiler izini tüşürge kurşiler yerdem ite. İrten olar dijur bulugine şoltratalar. Kişin elgi boqşada bir kampaniya yol etken. Aşıqlanğanca türküm boş qul bilen ketmi. Biz kelgende bizge şul xatın aytkan primetler boyunca indi iki kişi lekti. Bir xatın kız iyi bir mujik. Sumkalar tutkanlar, tuktatıp qaradı sumkalarında produkt pitaniyalarında orakı butılkıları başlangan indi neler? Radioprayomnik i xəzəsinə birlərində şində paraşoklar, nədir şində mənə şoy tutduq inələrin. Ha qalğan ikisin onda Afanasqa kirgəndə şuqur var indi şində şuqur şuqur atdığında. Kiyimlərini salıb atqanlar uzaq külməkdən şağaları. Qulğa alınışlarının borası da spirtli içimliklər qullanğan bulğan. Birisi küptən toğulunə türmədən çıxqan. Hazır qora məkirlərinin başqa cinayətlərə də qatnaşı yoxmu ikəni tekşirilə. Qoraqlıqqa kilgəndə soğğu yıllarda boqşa basuçlar sonu kimigən. Mını 25 yıl boqşa tutuşu Əzad abıda dəlilli. Hər bit bütün evirdə varsa ala boqşası bulsa. Bir nədə yox. Тик шулай да сокланганны Алла соклар дигәндәй, полиция хезмәткәрләре хуҗаларга матди зыяннан саклану өчен үз милекләренә игътибарлы булырга киңәш итәләр. Кыйммәтле әйберләрне, эш коралларын, электр приборларын, көнкүреш техникасын анда калдырмау хәерлерәк. Урамда йөргән кешегә, чит кешегә күз салсыннар, потому что уже көндез карап йөриләр кемнең нәрсә эшләгәнен. Гүлия Нигматуллина, Максим Липин, НТР яңалыклары. Роспотребнадзор белгечләре атмосфера һавасын пышырату чыганагын ачыклауны дәвам итәләр. Исегезгә төшерәм, узган атнада 34-нче, 36-нчы һәм 37-нче микрорайоннарда шулай ук Олы Афанас авылында яшәүчеләр атмосферадагы ношар искә зарланалар. Шәһәрне туман каплый, күпләрнең башлары әйләнә, күңелләре булгана. Экологлар үткәргән анализлар нәтиҗәсендә һавада күкертле водород, фенол, этил бензол күрсәткечләре нормадан артык булуы ачыклана. Эшке Роспотребнадзор белгечләре дә алына. Алар ял көннәрендә дә шәһәрнең төрле почмакларыннан һава пробасын алалар. Роспотребнадзор идарәсенең баш табибы Рөстәм Изиятуллин белдергәнчә, тикшерү эшләре әле дәвам итә. Без вакыйга барышын күзәтеп барачакбыз. Камгестрой заводы директорына закон алдында җавап тотарга туры киләчәк. Исегезгә төшерәм, вакыйга узган елны ук башлана. Предприятие хезмәткәрләре берничә ай хезмәт хакы ала алмыйлар. Баш күтәрүләрдән соң әлеге эш белән прокуратура хезмәткәрләре шөгыльләнә башлый. Хезмәткәрләр алдында бурычлар капланса да, Вячеслав Петровка җавап бирәселәре алды әле. Хәзер инде элеккеге директорга салым инспекторларының сораулары күп. Хәзер аңа үй аресты билгеләнгән. Бүген Түбән Кама 49 яшьлек туган көнен билгеле. Нәкъ менә 50 елга якын вакыт элек 22 сентябрь көнне поселокка шәһәр статусы бирелә. Шуннан шәһәр тарихы башланып китә. Безнең төшерү төркеме Түбән Каманы төзегән шәхесләр белән очрашты һәм Түбән Камаларның теләкләрен тыңлады. Хәмәт Хәсән Халиуллин беренче төзүчеләрнең берсе. Бергә ул 1964 елның маенда килә. Төзелешкә эшкә урнаша, башта укучы, аннары бригадир булып эшли. 40 килограммлы плитәләрне 9-нчы катка кадәр күтәреп йөргән вакытлар булды дип искә ала ул. Аның җитәкчелеге астында 25 йорт төзелә. Химиклар урамындагы 49-нчы йорт та шул исәптә. Мин аны хәзер үзебезнең бригадага һәйкәл дип карыйм. Bir işler şey ortasında oldu. Kişiden bir motor, yurt tutup tıratılındı. Ondan sonra onun
80-ci yılda şəxarıbız şunday bulğan. Yıldan yıl ol üsken motorlanğan. Xan bugün de bir urundağına tuqtap tırmay. Şəxarıbızın töp ğırırlığa anın dus xalqı. Her ışıkta, yunanışıkta progres ulatıyor. Buna şuna göre biz kegendegi bilen kadırı bırakanda elbette üzgarır bir zor. Ol burlat geçti. Buna min adam ikadır. Kegende değirmesi gizgineydi. Kağıtçı sattılar. Birinci şırda Tüben Kama 250 min kişilik deyip isäplengen. 60-cı yıllarda biride 14 min kişi yaşagan. Biridegi kartinanı kurup, Mäskäwde Tüben Kama'nın tüzülüşün SSR'nın devlet planına kırtkenler. Neticede şunday matur şahar kolkıp şığa. Tüben Kamalar uş şaharlarin yaratalar, hamana en yaxşı tileklerin tililer. Bik matur şahar, bir ışadı, kolagı bir eyvet. Nersi tüleyim, isen sağ bulsunlar bütün Nijinkamski kolagı. Umuşlar, bəxtlər, yaxşı günə yatırmış günə yaşar gəlsin. Bizimizdən yaşar gəlip yaşar gəlip işlərək soğuluq sələmətlik. Kürələrimiz gəl yaxşı günə yaşar gəl nasip eyləsin. Şəhərə biz gündən gün üçə motorlana. Tüben Kamasiyi Tuğan Kündüm bilən qıtlıyım. Sinə gələcəkdə umuşlar diliyim, beyrəm bilən. İkinci yılğa şəhərə biz 50 yıllıq yübileyin bilgiləyəcək. Şulun aydan şəhər hakimiyyəti ensiklopediya bastırırğa jiyina. Anda Tüben Kamının tarixi, şəhərə biz bilən beyli qızıqlı faktlar, fotosürətlər urun alışaq. Rüşni Sibatova, Evgeniy Lızaev, NTR yoluqları. Bütün Россия Татар қызы 2015 конкурсында Татарстан Донын Түбән Кама қызы яқылайшық. Милеуша Мұрзаханова педагогика лиетінің 4-ші курс студенті. Бәйгінің зоны туры Яршалы шәхәрінде озған. Конкурсқа Юмғақ, Шилебі үлкәсінде ұсылашақ. Қатнашушылар Оренбург, Самара, Удмуртия, Астрахан үлкелерінден барлығы 13 гүзел зот. Бұл хақта толырақ студиямыз қонағы Милеуша Мұрзаханова сөйлер. İsemsiz Milevşe. İsemsiz Rısım. Söyleyip gittik zelbizge. Tatar kızı 2015 konkursunda Tatarstan Donın yoklau zor cevaplık. Buna neşik iriştiniz? Biz bu konkurs turunda eşitkeş özübüzünün kışıbızını sınap kurarga bulduk. Türlü konkurslarda, beygelerde umuşlu urunlar olaydık. Kul işleri konkursu, aşısu, hem özübüzünün talantlardan birinci urunlar olup bargaş. Biz şimdi şu konkurska da kutnaşırga bulduk. Әмне күптән түгелгене зона туры төгәлләнде. Нинди сынаулар уздыгыз? Зона өлеше Яршалы шәһәрендә узды. Без анда үзебез турында таныштыру визитка һәм талантыбызны күрсәттек. Номерларны кем белән әзерлисез һәм ничек вакыт табалау? Номерларны без татар теле укытучысы Фәйрүз Аксановна белән әзерлибез. Виктор Шабс. Әтүрлі түбәкте яшаушы татар қызлары белән аралаштыгыз. Яңа дуслар табылдымы? Сөйләп киттегез әле? Әйе, без бик күп түбәкләрдән қызлар белән таныштык, алар белән дуслаштык, төрле бәйгеләрдә катнаштык. Бик күңелле булды. Әйтеп китәлебез Милеуша, менә конкурс барышында кызыклы мизгилләр булдымы? Әйе, әлбәттә, һәр бер бәйге, һәр бер сынау үзенә бер истәлекле мизгилләр белән үрелеп барды. Бигрәк тә миңа шаган иде Бауман урамында кешеләрдән тавыш җыеп интервью алу. Бик күңелле булды. Һәм соңгы сорауыбыз, менә конкурсның йомгаклау туры кайда узачак һәм әзерләнәсезме? Әлбәттә, без бик тырышып әзерләнәбез. Конкурсның йомгаклау өлеше Чиләбе шәһәрендә 16 октябрь көнне узачак. Мин безгә инде шулай ук шәһәр администрациясе ярдәм итә. Барлык ярдәм иткән кешеләргә бик зур рәхмәтлемен. Милеуша, сезгә бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Үзегезгә рәхмәт, чакырганыгыз өчен. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Бүген безнең студия кунагыбыз Милеуша Мурзаханова сөйләп китте. Дәвам итәбез. Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышында мөһим вакыйгалар турында алдагы материалда. Құрбан ғайты күні Татарстанлар ял етешек. Есігізге түшірем, Құрбан бейрәмі 24 сентябрьда пәнжі шәмбе болашақ. Бейрәм өткәру датасы турындағы қарар Рүстем Минниханов тарафынан 2015 жылының 22 июнінде имзаланған еді.
Камал театрында 110-нчы сезонны ачуга багышланган матбугат конференциясы уза. Артистлар яңа сезонны 2 октябрьдә Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәл спектакле белән ачып җибәрәчәк. Яңа сезонда тамашачыларны 7 премьера көтә, 4-се зур, 3-се кече сәхнәдә. 110-нчы сезонда татар, рус, чит ил классик әсәрләренә өстенлек биреләчәк дип көтелә. Парклар һәм скверлар йылы кысаларында Әлмәтнең Туқай проспектында Габдулла Туқайга куелган һәйкәл артындагы скверны төзекләндергәннәр. Шушы арада әдәби ишек алдын тантаналы рәвештә ачу тантанасы уза. Сквер буенча эскәмияләр, китап уку урыннары һәм сәяхәтче китаплар өчен шкафта урнаштырылган. Әдәби ишек алдына һәр кем килә ала. Бүгенгә менә шулар. Мин Рөстәм Асадуллин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Ялларыгыз хәерле үтсен. Татарстан синоптиклары фаразлауынча, иртәгә 23 сентябрь көне Түбән Камада алмашынучан булытлы һава булачак. Көндез температура 24, төндә 14 градуска кадәр җылы булыр дип көтелә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 757 мм-ын тәшкил итә. Аны чагыштырмач ядымлылыгы 60%. Җил көньяк-көнбатыштан секундына 2 метрга кадәр.